Кыямовлар кыздыра. Кыздыра, тоздыра. Аны күп журналистлар әле журналист дип тә белми. Юк инде дә икесе дә бер бит гарәп телендә шулай әйтелә бит инде ул ди. Татарча сөйләшә белми дип әйтмәкче буласыңмы? Әлбәттә, Габдулла Тукай турында беләбез инде. Әгәр дә мин ялгышам икән, мин сездән көчле, куәтле аргументлар көтәм. Барыгызга да сәлам. Без кабат чыгып утырдык Илдар әйме? Хәерле көн. Кыямовлар кыздыра. Кыздыра, тоздыра. Мөхтәрәм җәмәгать, без бүген нәрсә турында сөйләшәбез? Менә минем беләсеңме, журналистларның бердәмлеге турында сөйләшәсем килә. Татар журналистлары бердәмме алар? Син ничек уйлыйсың? Татар белән журналист дигән сүз килешсә дә, бердәмлек белән татар сүзе бик батып бишек килде. Чөнки Роберт Абайның бер җөмләсе искә төшә. Һәрбер татарның солист буласы килә, шуңа күрә берничә татарны җыеп хор ясау бик читен ул дип язган. Менә мин аны белән килешәм. Ансамбльгә, бер коллективка туплау, бер фикергә җыештыру безне читенрәк, чөнки һәр кеше үз баш эшли, үзенчәрәк фикер йөртә, үзен ярата, әлбәттә. Менә бу татар журналистикасы тирәсендә дә берләштерү ничектер, уртак проектлар алып бару дигән нәрсә калкып торган иде, ләкин ул эшләп китә алмады. Мин әле хәтерлим, Илфат абый Файзрахманов татар журналистларының Сабан туен үткәрергә омтылып карады. Ул да ни гаҗәптер, ул безнең традициягә әверелеп китмәде. Аннары мине беләсеңме нәрсә борчый, менә татар журналистикасы турында әтрафлы басмаларның булмавы. Менә монда инде журналистлар берлегенә дә шелтә белдерәсем килә, нишләптер аны менә оештырып, бәлкем шул ук Тат медиада эшләргә тиештер инде бу эшне. Журналистлар бит инде безнең данлыклы журналистларыбыз бар. Шул ук менә Каюм Насыйрны әйтәбез бит инде татарның беренче журналисты дип. Әлбәттә, Габдулла Тукай турында беләбез инде. Ләкин менә Каюм Насыйрның календарлары, аның ничектер татар матбугатын эшләтеп җибәрергә теләгән ниләре киң җәмәгатьчелеккә таралмаган, ул нишләптер? Аны күп журналистлар әле журналист дип тә белми, мәгърифәтче дип өйрәттеләр бит инде. Бәлки ул планга кертелгәндер. Планга кертелгәндер, менә тиздән бит инде безнең Каюм Насыйрның 200 еллыгы, әмма менә мин бу өлкәдә белештергәләп карыйм, андый планда андый әйберләр күренми әле. Бәлкем журналистларның үзләренә бу эшне алып барырга кирәктер. Хәзер бит инде менә кинолар төшерү белән дә мавыгабыз әйме. Нишләп без беренче татар журналисты турында кино төшермәскә тиеш? Менә бу мәсьәләләр дә борчый мине. Кино төшерсәң, анда шәхесләр шактый күп безнең Мөршидә. Без бүген үзебезнең төп темамызга кайтып әле. Каюм Насыйрдан башладык. Менә мин имамнарыбыз, муллаларыбыз турында бераз фикер йөртәсем килә. Чөнки аларда Син аларны татарча сөйләшә белми дип әйтмәкче буласыңмы? Менә әйтәсем килми шул. Мин монда үземне акыллы кешегә куеп киңәш биреп тә утырасым килә. Безнең менә Татарстаным килә. Бәлки безнең Татарстанның баш казые бар, бик матур татарча сөйләшә. Безнең мөфтиебез менә мөфти итеп сайланганда ул бик яшь иде, татарча белеп бетерми иде. Хәзер шулай ук бик матур сөйләшә. Әлхәмдүлиллә, әле аннан тыш Илфар хәзрәт Хәсәновның да мин сокланып тыңлыйм менә вәгазьләрен, үзенә дә әйткәнем бар. Эталон менә телнең үрнәге, субханалла, бик матур сөйли. Тимергали хәзрәт Юлдашев та филолог кеше, бик күркәм вәгазьләрен алып бара. Шулай да менә муллалар арасында дөрес сөйләмәүчеләр бар дип әйтәсең. Бигрәк тә яшь имамнарыбыз арасында менә аларга шушы өлкәннәрдән, Абдулхамид хәзрәт Зиннәтуллин кебек галимнәребездән, муллаларыбыздан өйрәнергә иде. Менә алар бит инде шулай ук тел белән эш итә, кеше белән эш итә. Ул аудитория арасында чыккач, ул күпмедер дәрәҗәдә артист. Шуңа күрә ул һич шиксез сөйләм законнарын белеп, аларны кулланырга тиештер дип саныйм. Бер вакыт очрашкан идек шушындай бер имам белән, шаһид белән шәһид сүзен ул ничектер мутабарак кулланган иде. Икесе ике төрле мәгънә бит инде. Шәһид ансы дин өчен үлгән кешеләр, шаһид ул свидетель. Безнең яңа шәһидләр килсен әле хәзер дип чакыра инде. Мин әйтәм, бу дөрес түгел бит. Юк инде, икесе дә бер бит гарәп телендә шулай әйтелә бит инде ул ди. Гарәп телендә ул шулай. Менә гарәп теле ул бер хәл җәмәгать, ә татар теленең үзенең кануннары бар. Аның бар сингармонизм законы, аның бар мәгънәви ягы. Шуңа күрә шаһид ул бер сүз, шәһид икенче. Һәм гарәп теле белән татар теле арасында андай аермалар әле шактый күп. Османская империя дип бәрәләр ябылмасам да, Умар хәзрәт,
Ali falan дип сөйләшәләр. Татар теленең үзенең кагыйдәләре, шуңа күрә буларны истә тотарга идем. Тагын бер нәрсә әйтәсем килә, монда мин күбрәк фикер әйтүдән бигрәк сорау рәвешендә халыкка мөрәҗәгать итәсем килә. Менә безнең бардыр филолог имамнарыбыз әйме, телне тирән белгән кешеләр. Безнең менә имамнар арасында бар шундый сүз, пәйгамбәребез әйтте. Аллаһ Раббыбыз әйтте. Ярар, Аллаһ Тәгалә ул мәңгелек, ул үткәндә дә киләчәктә дә бар дип санасак, бәлки әйтер дөресрәктер. Аллаһ Раббыбыз әйтә диергә. Хәзерге үткән заманда бар бит әле, әйтә. Шушындый рәвештә куллану кирәктер. Пәйгамбәребезнең бит инде вафат булганын беләбез. Бәлки пәйгамбәребез әйткән дип кулланырга кирәктер. Татар теленчә шулай була бит инде. Әгәр дә мин ялгышам икән, мин сездән көчле, куәтле аргументлар көтәм. Менә миңа Илдар Кыямов алай түгел ул, менә шулай ул энекәш дип әйтсәгез, мин ризалык белән кабул кылам. Сен анда бу колагыңны кисә бу сүзләр мәчетләрдә йөргәндә еш ишетәсең, әйме? Анда да һәм вәгазьләрдә дә, телевидение, радио аша да менә ул ничек шулай кабул ителгән. Аллаһ Раббыбыз әйтте, пәйгамбәребез әйтте. Әйткән дип әйтү тиешле бит инде. Татар телендә категорик үткән заман бар. Менә шуңа күрә мин аптырыйм. Бәлки мин ялгышамдыр. Менә ялгышканымны аңлатсыннар иде. Әйтте дигәчтен бит инде ул үзе күргән кебек. Менә шулай була шул. Ул бит инде күреп тормаган аны. Без бик тирәнгә кермибез, лайфхактан сөйләп китәбез. Лайфхак булса, алайса булай әйтик. Менә мин шул ук шәһәр исемнәренә менә тукталсак, Осман империясе дидек бит. Андый сүзләр бик еш һәм рус теленә ияреп, аларны бәлки кабатлау булыр, зыян итмәс. Тагын бер мәртәбә яшьләрнең игътибар итүен телим, яшь коллегаларыбызның. Шуңа күрә һәрбер сүзнең үзенең язылышы бар. Ростов-на-Дону дип язалар. Дондагы Ростов дигән татарча бик күркәм, бик матур варианты бар. Комсомольск-на-Амуре. Амурдагы Комсомольск. Таджик дип язалар. Таджикистан. Түгел, Таҗикстан гына. Шул җитә. Язалар гына түгел, аны сөйләгәндә дә шулай. Палестина, Фәләстин дигән ил бар. Бигрәк тә яшьләр тапшыруында бу колакны кисә, җәмәгать. Сирия дигән ил бар, һәм ул Сүрия дип әйтелә татар телендә. Турция түгел, Төркия. Осман түгел, Госманлы империясе. Госманлы империясе икән онытмаска кирәк. Дамаск шәһәре ул Димашк була татарча. Ирак дигән ил ул татарча Гыйрак. Шулай ук әйтәсем килә, менә хаталы сүз. Латин Америкада дип сөйләшәләр яшәгән. Латин Америкасында тартым кушымчасы төшеп калган. Ана тагын бер шир бар бөтен дөньяда, бөтен җирдә англисча дип ялгыш җибәрәләр. Англисча түгел, инглизчә. Хәтта гарәпләр дә инҗилизиюн дип сөйләшәләр. Инглиз. Шушы форманы кабул иткәнбез. Лайфхак тамам. Безнең тапшыруда тамам. Исән-имин булабыз. Исән сау булабыз. Менә бу хәерле иртәләрне дә һаман кулланалар иде. Без күпме тәнкыйтьләп тордык, һаман хәерле иртәләр, хәерле иртәләр. Менә тагы әйтәм.